MTV. Selam Güzeliye. Selam Zoya. Сел болып қалсын тапшыру студиясында сені көруіме шатмын. Біздің тапшырының шындай бір қағидасы бар. Біз сенің біле бүгін әңгіме құрашақпыз. Һәм әңгіме барышында біздің орада бір генә сірді болырға тиеш түгел. Ярар. Тапшырыны башлайбыз һәм беренче сорау. Сен бүгін көндә җырчы да, продюсер да, композитор да. Шушы өч юнәлешнең кайсысы мөһимрәк һәм кайсысына син күбрәк игътибар бирәсең? Бүгінгі күндә мин үземне продюсерлык эшендә күрәм күбрәк. Миңа ошыйда минем бүгенге халәтемә дә туры килә ул эш. Җырны бераз янга куеп торам. Үземнең проектка бик зур көч куям. Бүтән вакытымны диярлек шушы проектка бирәм бүгенге көндә. Минем өчен иң мөһим, минем тормышымда да иң мөһим ниндидер юлларның берсе бу. Киләчәктә дә мин үземне менә продюсерлык белән бәйлисем килә күбрәк. Аңлашыла, бәлки композитор булу ул күпкә керемлерәктер, әмма продюсер булу ул тәүге мәлдә бик күп чыгымнар таләп итә. Әйе, ансы да бар инде. Бүгенге көндә әле менә язам инде, җырлар языла, кайчандыр аның да илһам шишмәсен чиктер сайгыр сыман. Һәрбер композиторның үз вакыты бар, минемчә. Һәрбер композиторның үз вакыты бар. Кайчандыр мин дә шундый сыйфатлы матур җырлар язмый башлармын кебек. Кайчандыр минем дә ул шишмәм сайгыр сыман. Шуңа күрә мин үземә башка ниндидер һөнәр табарга булдым. Һәм бу эш белән шөгыльләнү сиңа бик ошый. Ошый да, ничек дип әйтим соң, бүгенге көндә минем менә яшәвемнең мәгънәсе дисәм дә ярый. Чөнки минем балаларым юк. Ул менә бүгенге көндә минем балам кебек. Бүгенге көндә синең бер протежең гына, бер хәким генә, киләчәктә нинди планнарың? Киләчәк турында әле алай бик уйланганым юк. Бүгенге көндә бу проектны әле ничектер бу проектта зуррак уңышларга ирешергә кирәк, үзебезне күрсәтергә, үзебезнең мөмкинчелекне, потенциалны бу проектта. Ә ни өчен нәкъ хәким булды, башка бер кеше түгел? Ничек дип әйтим соң инде? Ул үзеннән ничектер килеп чыкты бу, танышу да, язмыштыр инде ул. Танышу да әллә ничек кенә ниндидер мистика булды монда. Эшләп китүе дә көтелмәгәндә булды ул минем. Ул вакытта минем тормышымның бераз аурак вакыты иде инде. Мин уйланып йөри идем, нәрсә эшләргә, алда нәрсә көтә, ниндидер үземә тагын шөгыль табырга кирәк, ниндидер мәгънә табырга кирәк. Шулай дип йөргән вакытта миңа хәким очрады. Аның тавышын ишеткәч, үзеннән-үзе ничектер башка төрле, башка стильдә җырлар языла башлады. Аның тавышы шул хәтле мине илһамландырды. Шуңа күрәдер инде. Кеше буларак та миңа бик ошады ул, бик дөрес тәрбия биргәннәр әти-әниләр. Тәртипле, шундый акыллы, үзенең фикере бар, фикер йөртә белә торган егет булып чыкты. Мин аны бер караганда фото сүрәтен күргәч, мин аны нишләптер башка төрле, аңа башка төрле характеристика бирдем. Нишләптер мин аны мажордыр дип. Башка төрлерәк.
фикер йөртте мин ул кеше турында башлап. Аннары якыннан таныша башлагач, аралаша башлагач, бергә җырлар яздыра башлагач, инде бөтенләй башка яклардан ачылды ул кеше миңа. Яшь егет шундый булганын күргәч, мин бик ничектер исем китте шуңа. Безнең ара кулсыз ымыгына ерагая бара, ерагая. Әйтер сүзем калган йөрәгемдә, син кайдасың хәзер, мин кайда? Хәкимнең популярлыгы көннән-көн арта һәм сездә бу ниндидер куркулар тудырмыймы? Менә бердән бер көнне Хәким минем янга килер дә, Гүзәлия, мин үз аллы шешәкмен. Мин бүгенге көндә менә һәрбер кичкенә генә адымнары өчендә шатланып торам. Башы гына әйләнмәсен димен. Характеры үзгәрмәсен. Популярлык дигән нәрсә бит ул аның икенче ягы да бар. Ул ягы булачак инде, бар бераз генә дә башы әйләнмәгән җырчы юк. Барысы да теге звездность дигән әйбер булып ала ул. Ну, нинди формада бит ул? Бик авыр формада булмасын дигән теләктә яшим мин. Минем бүгенге көндә әле планнар күп, безнең эшләр күп. Кайчанда булса саубулашырга туры килә дигән уй бар инде ул. Ул нормаль күренеш. Менә бүгенге көндә хәлемнән нәрсә килә, шуны эшлим. Киләчәктә мин бит белмим, бәлки минем потенциалым андый, җитмәс кайчандыр. Ә сезнең арада ниндидер печать куелган килешү бармы? Безнең бар килешү. Әмма безнең халык тик тормый. Ниндидер сүзләр уйлап чыгара. Әлбәттә инде алар Хәким белән Гүзәлияне мәхәббәт җепләре бәйли дип сөйлиләр. Андый сүзләр күп булды инде, дуэт җырлаган сайын. Илназбах белән дә мәхәббәт дип уйладылар, башкасы белән дә. Ул бит мин Алсу Абелханов белән дә җырладым дуэт. Сөмбел белән дә. Алар белән дә мәхәббәт бар дигән сүз түгел бит инде бу. Мәхәббәт дип мин аны яратам, проект буларак яратам. Мин аның тавышына гашык. Бүтәнчә мин аның белән эшли алмас идем. Әгәр дә ул мине илһамландырмаса. Кеше буларак мин аны яратам. Без якын кешеләр. Бер-беребезгә. Чөнки без менә 1 елдан бирле җырлар яздырасың, гастрольдә йөрисең, төрле хәлдә булабыз. Мәсәлән, күбрәк үз балам кебек кабул итәсез инде. Бик якын кешем, үз балам кебек кабул итәм. Мин аны өчен борчылам. Ул теге элемтәгә чыкмаса нидер вакыт, нәрсәдер булмаган микән дип уйлыйм. Ашаган микән, җылы киенгән микән. Шулай борчылам аның өчен. Ирегез моңа ничек карый? Ирем әйбәт карый. Нормаль. Көндә Хәким белән гостиницаларда бергә, гастрольләрдә, сезгел бергә. Мин бу мондый сорауга җавап биргәнем бар. Менә мин ничек карыйм иремнең эшендә? Бик күп шундый матур хатын-кызлар эшли. Көн сайын алар белән ул, көн сайын мин бит белмим. Бер уйласаң. Анда шул хәтле искиткеч акыллы хатын-кызлар, яшь хатын-кызлар бар. Безнең арабызда ышану бар, ышанабыз бер-беребезгә. Димәк, аңарда ниндидер икеләнүләр дә булмады? Юк. Миндә дә юк. Иремә карата икеләнү, анарда да миңа карата икеләнү юк. Минем иремнең дә хатын-кыз дуслары бар. Алар күпмедер вакыт аралашалар, бергә очрашалар, сөйләшәләр. Мин аңа каршы түгел. Димәк, сезнең арада берни дә көнләшү хиссе юк? Юк. Андый булгалый ул, но андый зур формага күчми ул. Бу өйләнешкән чакта да булмады, хәзер дә юк. Мин гомумән көнләшә торган кеше түгел. Нишләптер менә миндә андый
хисләр уянмый. Демәк, сез бүгенге көндә үз-үзегез белән тулайым гармонияда яшисез. Аллага шөкер, менә кайсы вакытта күрәм мин, хатын-кызлар бар, ирләренә инде 1 минут покойга калдырмыйлар, шалтыратып, язып, шохатлы инде кеше тормышы белән кызыгучы, менә кеше тормышына кызыгучы кешеләр бар. Көнләшеп, менә ул шундый машина алган, тегесе мондай квартира алган. Миңа калса, ул кешеләр төне буе йоклый алмыйлардыр дип, бик авырдыр дип уйлыйм мин. Мин аларга, ничек дип әйтим, мин аларны осуждать итмим, но миңа кажется, бик авыр яшәү ул кешеләргә. Син бу тулайым гармонияга ничек ирештең? Узак килдем инде бу гармонияга, дөресен әйткәндә. Киштәләргә уйларымны, һәрбер уйны үз киштәсенә куеп, үземне изучать иттем. Аннары дин белән якыннан таныша башладым. Намаз укый башлагач, минем ичке дөньям да үзгәрде. И башымда да ниндидер переворот булды. Менә бүгенге көндә телевизор караучылар арасында бәлки шундый хатын-кызлар бардыр. Мин дә Гүзәлия кебек шундый гармонияда яшисе килә, менә эшне аларга нәрсәдән башларгасың? Эшне иң беренче күңелне чистартырга кирәк. Күңелне чистартырга, үзең белән танышырга кирәк. Үзең белән танышыр өчен күбрәк укырга кирәк. Психология китаплары. Кабаттан иҗат темасына әйләнеп кайтыйк. Мине татар эстрадасына карата битараф булмаган кеше буларак да, бу гомумән музыкага карата битараф булмаган кеше буларак кызыксындыра бу сорау. Җыр иҗат итү процессы ничек бара ул? Менә Гүзәлия төнне утыра баян тотып яки рояль артында һәм җыр иҗат итә. Юк, аны ул башка төрлерәк. Күңел тулы булырга тиеш иң беренче. Менә күңел тулса, мин үземнең ул состояниене беләм сразу. Там всё, мин тулдым, миңа хәзер или текст кирәк. Аның урыны да мөһим түгел. Вакыты да төнләм ул, көндез ул, юлдам ул, урамдам ул. Аның иң мөһиме менә күңелнең тулы булуы, теләгән сүзләрең булуы кирәк күбрәк. Шундый вакытта мин диктофон алып ниндидер сүзләр мырлап барам. Таксида барамы мин. Синең өчен тәүдә җырның тексты кирәкме? Яисә инде көй язасың да, аннары шул әзер көйгә текст язалар? Төрлечә язган бар. Но менә миңа нишләптер текстка язу җиңелрәк тә мине текстта илһамландыра. Төрлечә язган бар. Әзер аранжировкага да көй язган бар. Сүзләр табып, көй булган көйгә дә инде сүзләр тапкан бар, шулай күбрәк инде текстка язам. Менә күңел тулган булырга тиеш дидең, әйме? Күңел ул ничек туласың? Ул бит машина түгел, аны барып заправить итәргә. Күңел ул төрлечә тула, кай вакытны менә шундый әйбәт кешеләр белән аралашасың, рәхәт булып китә. Төрле кичерешләр булырга тиеш. Әрнүләр, авыр вакытларда да күңел тула. Табигать белән аралашсаң да, табигатьтә йөреп тә рәхәт булып китә, шундый ниндидер яңалык килсә дә күңел тулылана, шундый вакытта язарга тырышам. Синең иң кадерле җырың? Синең өчен иң кадерле, иң якын булган җырың? Алай әйтеп булмыйм, бөтен җырларым да кадерле. Тик шулай да. Алай әйтә алмыйм, миңа бөтен җырларым да кадерле. Айырып берсендә әйтә алмыйм. Ниндидер теге роковой җырлар бар. Аларны айырып әйтеп була. Менә бусы кадерле, бусы юк дип әйтә алмыйм инде мин, барысы да кадерле. Алар бит минем күңелемнән чыккан нәрсә. Балам кебек. Һәр җырың хит булып яңгырый, аның уңыш сере нәрсәдә? Җыр инде ул язылганда хит булсын, булмасын дигән уй миңа килми ул. Ничек бар, шулай языла ул. Күңелемдә нәрсә бар, шулай язам мин. Мин ноталар җыеп утырмыйм, теге ниндидер формада җыр күреп, аның сыман языйм да дип уйламыйм. Менә ничек язалам, шулай язам мин.
Әмма шулай син инде формуласын беләсең аның. Ну, бераз гына теге формула дип әйтеп булмый. Аның бар инде нюанслары. Кешенең күңеленә ятырлык ясар өчен берничә нюансы бар җырның. Син язган җырларыңны ничек җырчыларга өләшәсең һәм шуларның үзеңә ничек сайлап аласың шул җырлар арасында үзеңә кирәклеген. Үзең киләчәктә башкарачак җырларыңны. Менә Муса Айдар Галимовка булсын әле, Муса Һәр бер кешенең менә җыр языла, мин аны беренче минутларында күз алдыма китерәм. Кем җырлар икән, кемнең тавышына барыр икән дип. Ничектер күбрәк бик сирәк була. Менә җыр язамда кемгә бирергә, кем җырлар икән дип баш катырып утырган вакытлар сирәк була. Ничектер үзеннән үзе ул. Үземә әле менә җырлар ләккәне юк. Бүтән җырларым тарала. Үземә күптәннән инде җыр яздырган юк, дөресен генә әйткәндә. Теләсә кайсы җырчы белән эшли аласың? Юк. Бар инде җырчылар, кайсы җырларга бер җыр язасың да бүтән язасы килми. Андыйлар да бар. Менә шун күңелдән рәхәтләнеп эшли торган җырчылар бик күп дип әйтә алмыйм. Җыр аркасында ниндидер конфликтлар туганы булдымы? Зоя, сез аларны бик яхшы беләсез, ул конфликтны дип әйтер идем мин. Менә зур конфликт бер генә булды инде ул. Димәк, Элвин Грейдан башка конфликтлар булмады. Конфликтлар булганы юк, ниндидер бер-беребезне аңламаган вакытлар булгалады. Кайсы җырлар белән, вакытында без аны ничектер зурга җибәрмичә үзебез ничектер бер фикергә килдек. Аннан соң Элвин Грей белән мөнәсәбәтләрегез ничек соң? Безнең мөнәсәбәтләребез юк бернинди дә. Димәк, сез аралашмыйсыз да? Юк, без аралашмыйбыз. Аралашуның мәгънәсе дә кирәге дә юктыр дип уйлыйм. Кайчандыр бәлки яңадан ул дуэтны җырларга туры килер. Белмим, бик минем өчен бик катлаулы сорау. Белмим, нәрсә дә әйтә алмыйм. Дөньяны белеп булмыйм, мин теге никогда дигән нәрсәне әйтми, бер кайчанда моны эшләмәячәкмен дип ката әйтә алмыйм. Дөнья шундый кызык нәрсә ул. Менә шушы булган каршылыклы хәлләрдән соң Элвин Грей сезгә килеп гафу үтендеме? Бу конфликттан соң ул миңа хат язды башлап. Мин җавап бирмичә уйлап йөрдем. Мин җавап бирергә дә куркып тордым, дөресен генә әйткәндә. Чөнки аларның менә шундый стиль поведения, алар юк бар сүзне дә күпертеп чыгара торган ниләр бар, качестволары бар аларның. Шуңа күрә мин җавап бирергә дә бик узак уйлап биргәннән соң гына миңа апа, минем олы апам әйтә, ярар ди, җавап бир инде ди. Җавап бир дә, сиңа бит беркем дә аралаш дип әйтми. Кеше гафу үтенергә телидер дип, олы кеше инде ул миннән аларак. Шуңа күрә мин тыңларга булдым. Татарстан буйлап солянкалар белән йөргән вакыт иде, ул миңа тагын язды. Очрашыйк әле, сөйләшик әле дип. Без аның белән без Чаллыда идек солянка белән. Ул Лениногорск шәһәрендә үзенең сольный концертын куйган көн иде. Концерттан соң Чаллыда очрашырга булдык. Мин икенче мәртәбә бу кешегә ышандым шунда. Шуны әйтәм. Ышандым, чөнки ышандыра белә. Андый сыйфат елмайып, нитеп, гафу үтенеп, төрле тагын вәгъдәләр куеп, мин тагын ышанырга булдым бу кешегә. Мине тагын шундый ук разочарование көтте. Димәк, бу ике тапкыр булды. Ике тапкыр булды. Ышанганнан соң да тагын әшәкелекләр булды.
әйткән сүзен үтәмәде. Бер сүзендә вәгъдә иткән сүзләр бик күп булды. Мин инде шуннан соң гына бөтенләй өмет издем бу кешедән. Ул сездән тагын җырлар сорап мөрәҗәгать иттеме? Бик минем өчен бик кызык нәрсә. Мин үзем шулай ничектер үзем кешегә шундый нидер начарлыклар ялгыш та эшләсәм икенче мәртәбә мин бара алмас идем ул кеше янына. Ул миңа мөрәҗәгать итте, җыр язып бир әле дип. Шуннан соң да мин инде бөтенләй шаккаттым. Кешенең неужели мин әйтәм шул хәтле кешедән наглость булырга кирәк икән дигән миңа мине ничектер тынычлыкта калдырмады. Әмма бүген барда тыныч, сез исәнләшәсез, хәл белешәсез. Мин озак үч тотып теге ачуланып бирмим. Мин аны кичердем үзем өчен, үземнең тормышым өчен, үзем белән гармониядә яшәр өчен. И үз юлым белән киттем. Хәким белән мондай хәл кабатланыр дип курыкмыйсыңмы? Мондай сорауны инде миңа күбесе бирәләр. Мондай хәл булыр дип уйламыйм. Төрлечә башка нәрсә бәлки булырдыр. Дөнья бит ул шундый сюрпризлар белән тулы нәрсә. Мондай хәл булыр дип уйламыйм. Гомумән Хәким башка кеше. Ул башка тәрбия алган кеше. Бәлки Венгриядә шундый тәрбия алгандыр. Алар кардинально башка төрле тәрбиядә үскән ике кеше. Кардинально. Алар бөтенләй бер-берсенә ошамаган. Мин сине нигәдер Мәскәү кызы, Мәскәүдә туып үскән, шундый бернинди мәшәкате булмаган хатын-кыз дип уйлыйдым. Әле күптән түгел интервьюларның берсендә укыдым, син баксаң 10 балалы гаиләдә үскәнсең. Ниндидер Чувашиянең авылында, татар сыгыты. Ялгышмасам. Балачагыңа әйләнеп кайтыйк әле. Мине күбесе шулай дип уйлый, әле дә бер дә мәшәкатьсез, җиңел генә яшәп ятучы проблемасыз хатын бу. Мин бит үземнең проблемаларыма кешегә чыгарып салганым юк. Мин аларны решать итәм. Проблема килә, мин аны решать итәм. Кешегә минем груз нәрсәгә кирәк ул? Кешенең үзенеке дә җитәр дип уйлыйм. Шуңа күрә мин күбрәк позитив яктан гына үземне күрсәтәсем килә, үземнең тормышымны. Балачакка килгәндә бу минем өчен бик четерекле тема. Чөнки минем балачагым бик җиңел генә булды дип әйтә алмыйм. Төрле яклары булды инде аның. Минем якты истәлекләр дә бар. Ул якты истәлекләрем күбрәк минем бабай, әби белән бәйле. Чөнки мин алар янында күбрәк үстем. Мин әбинең яраткан аныкларының берсе идем. Аның янында ул мине тәмлеләр ашатып, аркамнан сыйпап, яратып, иркәләде. Бик акыллы кеше иде ул. Менә мин аның хәзер әйткән бүтән сүзләре минем өчен афоризм сыман. Мин кеше теге каядыр дусларым белән очрашканда да, аралашканда да мин аның әйткән сүзләрен еш кулланам. Алар уже белә, минем дуслар да, әбиең нәрсә әйтә иде бу очракта дип сорап куялар күбесе. Чыннан да ул шундый юмор да бар иде анарда, шундый акыллы хатын, уңган хатын иде ул. Менә иң якты истәлегем шуның белән бәйле.
Ауыр истәлегем инде, без бик зур гаиләдә, 10 балалы гаиләдә тудым мин. Ең ауыр нәрсәсе, минем әти гомер буе ишетте. Айнык килеш бик сирәк күрә идем мин әтине. Бик тавышлы үстек без, тавышта. Мәктәптә укыганда мин дәрестә парта артында утырганда дәресләр турында күп вакытта уйламыйдым. Уем иде. Шуны уйлап утыра идем. Бүген нинди килеш кайтыр? Үз атлап кайтырмы? Шуны уйлыйдым. Бу теманы мин кузгатканым юк иде бер кайчанда. Ләкин аның эзе бик тирән калды. Әтине мин озак еллар кичерә алмадым. Ул менә үзеңә каты сүз әйтсәләр, үземә каты сүз әйтсәләр, мин ул хәтле авыр кичермәйдем. Әниңә каты сүзләр әйткәч, кул күтәргәч бик авыр аны кичерүе. Бик олы яшемдә генә кичердем дип тә әйтә алмыйм. Мин бу проблемага үземнең карашымны үзгәрттем. Тирәнрәк уйлый башладым, нишләп шулай булган ул. Ул айның вакытында да бик деспот кеше иде шундый. Без үскәндә урамда төнләй йөргән вакытлар күп булды. Өйдә куна алмыйча. Өйгә кайткач та мәктәптән син эш эшлисең берәр, кер юасың, үтүклисеңме? Күзләр тәрәздә, карыйсың тәрәзәдән, ничек кайта икән бу дип. Уйлыйсың, бүген тавыш булыр микән? Бүген без йоклый алырбыз микән? Шулай төн үткәрә идек без. Минем хәтеремдә, миңа бер 5 яшь булгандыр. Төнлә сәгать 4ләр тирәсендә мин урамга чыктым, күккә карап. Шундый теләк белдердем. Ходай Тәгаләм, син булсаң, бу йортка тынычлык бир. Мин бәхетсез булсам да, ярый дип күккә карап әйткән сүзләрем исемдә. Бу балачакның минем тормышыма да йогынтысы зур булды. Минем генә түгел инде, туганнарымның да, аның эсез калмый ул. Киләчәктә миңа егетләр белән аралашу авыр булды. Әтием белән әтиемә шаш берәр ягын күрә башласам, күз тесе булса, күзенең тесе булса да, мин аралаша алмый идем егетләр белән. Миңа авыр иде. Мәктәпне тәмамлаганда башка төрле кеше идем. Бөтенләй башка, менә җиңел позитив уйлаучы хатынның анда эзе дә юк иде. Кыргый, куркак, кешеләрдән курка торган кыз идем. Кеше белән аралашырга курка торган. Әкрен генә менә шушы китапларга була мин үземне терелттем дип әйтсәм дә ярый. Чөнки мин чын мәгънәсендә терелттем, башка кешегә әйләндем. Бик зур эш алып бардым үземне үзгәртүдә. Һәм шуңа күрә дә менә көнләшү,
кішіні обсуждать ету, осуждать ету менде yok ол. Менің башқа проблемалар еді. Өзімні тірілту еді менің ең тіп проблема. Анары туғанарыма ярдәм ету, қайсыларына. Ұлылайға шенде қарашымны өзгерттім. Әтінің нешік шылай болған тирәнірек ойлай башладым. Аның да проблемасы болған. Бала шақта аның психикасын біраз. Нешік деп әйтем. Психикасын бұзғандар еш вақыт бала шақта. Шуңа көре шулай келіп шыққан енді. Башқа шей әшей білмәген. Аның өрнек болмаған, башқа түрлі тұрмыш көрмәген. Бүгін күнде әтеніңізі сен сау ма? Әне сән. Әти біздің өлді. Бегәріні бөлді. Ұзақ ауырып ятып өлді. Әне Аллаға шүкір сән. Концертларыңызға ерей, оңышыңызға қуана? Концертлар десең менің әне ол Америкаға да бара. Аның үшін проблема yok. Билет алып, отырып, поезға отырып ма, машинаға ма. Бірненде керте де yok. Әгер де концертта қызы қатнашса, Лос-Анджелесқа да бара. Туғандарыңыз біле мүнәсәбәтләріңізді сақлап қалалдыңыз ма? Сақлап қаларға тырыштық. Қайсылары білен, яқын аралашабыз, қайсылары білен дәрісіңін әйткенде аралашу бүтінлей yok. Сіз барғызда Мәскеуде, яйсе енді башқа түбіклерді? Біздің бүтін Ресей бойлап тарқалған абайлар, апалар. Апалар көбірек Мәскеуде енді, янымда, өз янымда міне. Ұлы апаларым менің білен. Сіз мені қойдан күш табып, зор башқалаға шәп кеттіңіз? Өзімгіне шығып кеттім деу дұрыс болмас, çünkü менің мында апалары яшап ятайдылар ол уақытта. Мен көбірек жай күндерін, каникуларын мәктепте оқығанда апаларда Мәскеуде яшайдым, қонақ жайларын өткерейдім. Шуңа көре миңа бик ауыр болды деп әйте алмайм. Мәскеуге барып урнашып эшләп йөрүе. Мәскеу инде ул җиңел шәһәр түгел. Дөресен генә әйткәндә, анда ялкауланып ятсаң булмый. Ул үзенчә тәрбияли, дисциплина бирә. Үзенчә бер уку йорты ул Мәскәү. Болашак тормыш иптәшегез белән дә нәкъ Мәскәүдә таныштыгыз? Болашак тормыш иптәшем белән дә Мәскәүдә. Ул вакытта мин ресторанда эшләйдем. Управляющий булып. Шунда таныштык. Таныштыгыз һәм шундый гашык та булдым. Мин тормыш иптәшемә беренче минуттан гашык булдым. Дөресен әйтәм, ул килеп керүгә әллә нишләп китте. Күңелем сизгән кебек булып китте. Бер күрүдә гашык булдым. Аның башка милләт, башка дин кешесе булу сезне беренчедә туктатып тормады. Урыс кешесенә кияүгә чыгыр дип мине беркем дә уйламады. Чөнки мин әби белән үскән кеше, намаз белән таныш кеше, дугалар үскән. Мин кичкенә вакыттан ук мин туй үткәрмим, никахны укытам дип хыяллана идем. Менә ирония шундый булып чыкты. Тормыш иптәшем кебек акыллы, тәртипле татар егетләре очратмадым үз юлымда.
Шуңа күрә шулай килеп чыкты. Әмма, мәсәлән, сез диндә, сез намаз укыйсыз. Аның бер ни дә каршылыгы юк инде. Юк, ул кайсы вакытта теге авыр вакытлар була. Эш пешкан вакытлар үзе дә әйтә. Бар, укы. Хәлең яхшырыр ди. Иреңдә син хөрмәт иткән 3 төп сыйфат. Тәрбиялек шул. Иң беренче. Эрудированный. Аның белән любой темага сөйләшеп була. Ул җиңел кеше. Аның иҗатка нинди дә булса кагылышы бармы? Юк. Ул җырлар тыңлый, музыканы ярата, татар музыкасын тыңлый ул. Аның үзенең плейлист бар, үзенең яраткан татар җырчылары бар. Белеме белән ул авиационный бетергән кеше, технарь, системный администратор булып эшли. Әмма җырны иҗат иткәч, иреңә тыңлатасыңмы? Иң беренче иремә тыңлатам җырны. Аның фикеренә колак саласыңмы? Менә аның фикеренә кай вакытта колак та салган булам, кай вакытта аңлап та бетерә алмый ул. Татар җырларының күбрәк теге халыкчанрак җырларны ул аңлап бетерә алмый. Более теге заманча җырларны ул аңлый. Заманча җырларны күбрәк мин анарга күрсәтәм, халыкчанракларны күрсәтмәскә тырышам. Ничектер аңлап бетерә алмый аларны. Татар җырының үз нюанслары бар бит. Ул нинди фикер әйтәсең? Менә әйбәт җыр гүзәле. Юк, ул ничек бар шулай әйтә. Каты бәйләнми инде ул. Бу килеп чыкмаган, бу җыр түгел дип әйтми ул. Ярый инде дип куя. Матур ди, әйбәт ди, шәп ди, төрлечә. Ничек бар шулай әйтә? Һәм син үпкәләмисең. Үпкәләгән вакытлар була. Дөресен әйтәм, кайсы вакыт мактатасы гына килә. Кайсы вакытны әйтеп куя да, шундый ярый инде, среднийрак дип куя да үпкәләп куя. Булгалай. Гүзәлия, шундый бүген бик рәхәт, җылы әңгәмә булды. Вакыт табып безнең студияга кунакка килгәнең өчен сиңа бик зур рәхмәт. Алда тагы да безне матур очрашулар көтсен. Сезгә дә рәхмәт, мине шушы матур тапшыруга чакырган өчен. Телевизор экраннары каршында утырган һәрбер кешегә рәхмәт әйтәсем килә. Менә бу тапшыруны караган өчен, безгә тәргиш булган өчен, безнең җырларыбызны кабул итеп, яратып тыңлаган өчен сезгә бик зур рәхмәт.